Авылдың киләсәге уңгандар кулында. Районыбыздың һәр авылы тиерлек үзенең өлгөле гаиләләре, хәстәрле йорт хуҗалары һәм туган төягенең киләсәге өчен янып яшәүчеләре белән данлы. Темес авылында ла улар етерлек. Шундай уңгандардың берсе Низамовтардың шәхси эше хакында безнең киләһе язмабыз. Камил Рәҗәп улы Низамов шәхси эшен асып заманага, базар икътисады шартларына яраклашып яшәй башлауына 5 елга якын вакыт үткән. Бар гомерен Темес урман хуҗалыгында агас эшенә багышлаган ил заман 2006 елда эше торып калгас, күптәргә үк балап калмай. Банктан хәстәрләп үтүдә 50 мең сум кредит юллай, трактор сатып ала, еңел машинаны сатып, тәүге бысқы курылмаһын килтерә. Хәзер тәүге уңышсызлыктар да, авырлыктар да арта. Әле ул авылдың уңышлы эшләп килүче эшкуарлары исәбендә. Был эшкә ул улы Шамилды ла алыктыра. 2 ел улар бер хуҗалык йөген бергәләп тарта. Соңгы 2 елда Шамил атаһы янында аерым хуҗалыкта үз эшен асып җибәрә. Шул ук урман эше, тик эш күләме арта төшә. Теместә без эш башлаганда бер 3 пилорам ине. Шулардан карап, ничегрәк икән дип, шул үзе алып китте ген шуны. Основной онда biz башлаганда олларды алдык инде, шул атайгым үзем эшләгән бергә. Ничә ел, 20-30 ел эшләгән. Башлаганда үзем бысырным пилорамда мин рамчык булып, минем шул 2 улы гына ага эштән инде. Хуҗалыктарында хәзер 2 бысқы курылмаһы, 3 урал машинаһы, 2 ДТ тракторы, 1 МТЗ итәпләнә. 8 кеше сменалап тактабы менән шөгыльләнһә, тагы 6 кеше урман кыркы эшенә ялып ителгән. Уларның уртасы эш хакы 10 меңгә итә ди Шамил Низамов. Авыл yerендә был ярайһы ук яхшы килем. Эш бергә сакын авыр булса охшай. Үзгә урай, безнең өчен еңел инде бу. Агас параметры, буган нәмә, материал нәмә, утының yemin biz биреп тора, рәхмәт. Лай не эш хакында вакытына түләп тора инде, һәйбәт инде хәзер. Безгә охшай инде эштә. Темес авылында урман эше белән шөгыльләнүчеләр күп, шулай да конкурентлык әллә ни һиделмәй. Һәр кем үз заказчылары белән эшләй эшкуар. Низамовтар Казакстан сатып алучылары белән тыгыз бәйләнеш булдырган. Такта, брустарды якташларыбыз да сатып ала ди ул. Базар икътисады аяусыз, даими үсүде, өйрәнүде таләп итә. Шуңа күрә аталы улы Низамовтар киләсәктә яңа планнар белән яшәй. Уларның хыялы сәнәгатьтә куллану өчен тәгаенле агас күмерен җитештерү буенча мини завод төзү. Киләсәктә шул нәмә инде. Күмер үткәрүче мини завод куярга үзем менә хәзер запчасть магазины ачып йөрим, төзеп үтеп келәм. Алга барга тырышам инде. Артка өлгерә инде. Өйдә утырып булмай. Авыл тормышына ла битараф булмаган Низамовтар еш кына байрамнарда спорт сараларында багымсы буларак сыгыш яһай. Авыл язмышы ла ошондай эшһөяр, бына тигән итеп дөнья көтүсе юнсел хуҗаларга бәйле. Эш этләп ситкә агылучылардан аермалы, улар үз yerендә бәхетен тапкан.